Татарстан Республикасы һәм татарлар турында тулы мәгълүмат. Татар информ мәгълүмат агентлыгы. Birinci sorularımızdan başlayalım. Ezrek çağrıştırıda bular. Seni biz biliriz, gözü yanıp durgan 90'lı yıllar mağaylarımız biliriz, gözü ileri yanıp durgan mağaylar. Türk kilemge şağadırıya hazırgi mağaylarının eşitmene küreşke paraşları alar. Nep bizden kibik, sizden kibik küreşke şulay meşkilip kırıp bitmişi mağaylar var mı? Bugün de bu küreşke yarata mı? Бар. Хәзер менә күп кенә ярышларга инде хөкемдар булып йөрергә туры килә. Инде булай чыгып киткән вакытлар үзебезнең команда белән карап торган. Миңа калса шулай ук бара. Аерма юк. Бик әлбәттә аерылып тора, көчле командалар бар. Теге аларның инде малайларның мотивациясы да бүтәнчәрәк куелган. Инде командный дух дигән әйбер бар. Алардан да бит күбәйеп тора. Хәзер кызганычка каршы теге район ярышларына бик күп чыккан юк. Республиканский ярышларда, Россия күләм ярышларда теләк шунда юк. Онда көчле. Менә ничектер бер парадокс дип әйтик микән Азат. Сезнең көрәшкә кирип киткән вакытта Татарстан һәм Россия чемпионатыннан башка ниндидер бер уровеньда юк. Бүген дөнья чемпионатларында уздырыла сирәк кенә булса да Россия төбәкләрендә төрле кубоклар өчен билаулаша егетләр. Ниндидер бер baribir da sülpenlik sizlere kibik meydan kalsa, yigitler arasında buna saban tüylerden çıkıp aytan minanı bağlar sanız, indidir profesyonaller gana körəşkən şekilde. Sen alay tüyelmiyor mu? İlla bu körəşinin bir profesyonellik keylene var o, şulay bulurga tiyiş mi keyin? Şitten qarab turganda yaxşırak görünәдер инде. Biz özübüz көрәш дөньясында яшәгәч шулай бер бик сизелеп үтмәй. Шуңа күрә теге эштәдәген минем спорт көрәш төрләре белән бәйле үземдә көрәшкәч хөкемдар да булгач. Ләкин менә шул сез әйткән профессиональ дәрәҗәгә күчү дигән әйбер инде үзенең изен калдыра. Чөнки хәзер ниндидер разрядлар алыр өчендәге, ниндидер норма үтәү өчендәге бар определенный ярышлар, ул ярышларны җиңәргә кирәк. Ул ярышларны бөтен кеше җиңә алмый, шулай бит. Шуңа күрә икенче мәсьәлә сез әйтеп киттегез, инде кеше балалар саны кимә. Шушы ике төп фактор киметә. Элегрәк әлбәттә, безнең менә үзебезнең район Теләче районында көчле иде, бик күп кешеләр килә иде. Хәзер ярышлар инде ниндидер соперникларга әзерләнеп, ниндидер үзебезнең көндәшләребезне алдан белеп әзерләнеп бара идек. Хәзер дә шундый әйбер күзәтелә, ләкин хәзер балалар әзрәк көрәшкә килә. Шуга. Менә бу майдан килешәсен икән, безнең көрәш өчен җаваплы җитәкчеләребез әйтә, Татарстанда 30 миллион кеше татар көрәше белән шөгыльләнә дип bu san белән килешәсен икән Азат үзең? Җитәкчеләр әйткәч санаганнардыр инде. Мин алган хәбәр дип әйтә алмыйм, чөнки менә зурлар ярышын карасак 400 кеше килә, шулай бит. Әгәр дә карыйбыз икән, яшьләр арасында ярышларына 300 кеше килә, икенче возраст 300 кеше килә. Ярышта катнашучылары, республиканский ярышларда катнашучылары бөтенесен бергә кушсаң, 1500-2000 җыела торгандыр инде. Калганнарын әйтә алмыйм, районнарда ничек бара торгандыр. Әйтик, менә бүген тренерларның эшчәнлеген беләсең, күп кенә татар көрәшендә үзләрен күрсәтә алган остазларыбыз безнең Билбауга күчә дигән сүзләр һәм дөреслеккә дә күзәтелә. Бүген Билбау көрәше аша үзеңне күрсәтү, ниндидер тренерлык дәрәҗәсен арттыру җиңелрәк булмады. Ул тренерлык дәрәҗәсен арттыру гына түгел, гомумән менә мин үзем спорт мәктәбендә Казанның җитәкче булып эшлим. Анда әз генә мөмкинчелекләр безнең Татарстан малайлары өчен мөмкинчелекләр күбрәк, чөнки бар система җайга салынган инде республиканский федерациядан алып дөнья күләм федерация хәзер. Бала кеше белә, әгәр дә ул яхшы итеп шөгыльләнә икән, аның бар, мәсәлән, ел сайын уздырыла торган Татарстанда көрәш ярышы Сахабудинов призы. Ул мастерсканда мастерлыгын бирәләр. Анда кешеләр әзрәк килә. Татарстан чемпионатындагы шикелле бер виста 70 кеше булмый, 25 кеше. Ләкин шул вакытта анда отып чыккан егет ул мастер спорт остасы дәрәҗәсен ала. Шулай ук анда безнең бар гарантия, ел сайын уздырыла дөнья чемпионаты. Ел сайын уздырыла яшьләр арасында, зурлар арасында чемпионат первенстволар, дөнья беренчелекләре. Кеше белә,
Bütün жерде дә бит Аллага кемгә ышаныч кирәк. Кеше белә, әгәр дә мин монда көрәшәм икән, минем балам шөгыльләнә икән, ничәдер елдан соң ул инде барып җитәчәк, дөнья чемпионы булачак. Татарча көрәштә кызганычка каршы ул әйбер юк. Димәк, бу безнең әзме күп ипиебез нашы булып чыга түгелме татар көрәшенең Азат? Билбау көрәше ашамый, бәлки без үзебез ипиебезне бирәбездер. Чөнки ул бит без бит Билбауны гаеп ялмыйбыз бу эштә. Федерациянең эшчәнлеге җайга салынып, инде ул алдарак бара икән, аңа бит татар көрәше без үзебезнекен күрсәтергә тиеш. Менә безнең 2014 елда булды дөнья чемпионаты, шулай бит, 15-тә булды, 15-тә булды бу. Бу тән юк бит. 16-да бу ел 2 ел булмады, 14-тә булмады. 15-тә булды, 16-да булмады. Һәм менә 17-дә әйтә алмыйм буламы юкмы. Без менә мәсәлән Россия чемпионатында беренче, икенче урын алган егетләр буларак безнең ышаныч юк. Мин бер елны шөгыльләнәм, Татарстанны бәлки утырга максат куям, Россиядә. Әгәр дә дөнья булмый икән, инде мәгънәсе юк. Шул ук мәсьәлә ул инде бара кичкенәрәк балалар өчен дәгән. Әгәр дә синең анда инде бар, 2 возрастта Россия чемпионатлары уздырыла. Икенчедән, Билбау көрәшендә җайларак инде спорт мәктәпләре өчен разрядлар алу. КМС алу, беренче разряд алу. Бер уйлап карасаң, Билбау көрәшенең үзендә әйттең, алар эшли икән, без аларны гаепләргә тиеш түгел дик. Дөрестән дә Билбау көрәше уйлап карасаң, безнең күп кенә халыкларның үз көрәшләрен берләштергән спорт төре кебек тоела. Безгә кирәк микән менә шул? Бәлки безгә нәкъ менә Билбау өстендә, Билбауны гына үстерү өстендә эшләргә кирәктер. Син ничек уйлыйсың, татар көрәшен чыгаруда кирәкме шул вакытта? Миңа калса, Билбау көрәшен үстерүдән бигрәк, менә хәзер быелгы чемпионнарны карагыз әле, Билбау көрәше буенча дөнья чемпионнары. Аларның 95% ул татар көрәшчеләре. Шул ук Нургалиев Раил, безнең узган елны калган Калимуллин Ренаслар, алар. Бу урында белдерәм, хәтта Билбау көрәшендә спортта салганнар, нәкъ менә Билбауда гына көрәшеп үскән егетләр түгел, бугай бер генә. Юк, мин үзем Билбау буенча көрәше буенча Россиянең спортчысы. Шәхсән үзем бер генә көрәшчен дә белмим, нәкъ менә беренче адымым Билбау аша санаган. Андый кешеләр юктыр инде. Нәрсәсе белән алдыра, нәрсәсе белән кызык ул анда җиңелрәк барып җитеп була. Шөгыльләнгән менә татарча көрәш кадәр уровеньда кеше шөгыльләнә икән, анда җиңелрәк барып җитеп була Россия һәм дөнья беренчелекләренә. Ләкин бу Билбау көрәшен генә үстерергә кирәк дигән әйбер дип уйламыйм. Кирәк, миңа калса, инде олимпия төрләрен үстерергә. Олимпия төрләре көрәшчеләре аша безнең менә элек булган бит, Грек-Римскийдан килеп көрәшкәннәр, бүтән диетлардан килеп көрәшкәннәр. Татар көрәше көчле булган бит. Алар көрәшкәннәр олимпия төрләре белән шөгыльләнгәннәр. Һәм татарча көрәшкә кереп, инде батыр калганнар. Бу аңлашыла. Чөнки кеше олимпия төреннән югары максатларны куеп эшли. Татарча көрәш үзебезнеке, үзебезнең Сабантуй батырлары каласы килә кешенең шулай бит. Инде ул килеп көрәшә. Хәзерге состояние, хәзер безнең татарча көрәшне генә кешеләр шөгыльләнәләр дә, мәсәлән, Билбауга төшәләр. Потому что Билбауда җиңелрәк тә. Бу моның иң начар ягы, әле дөресен әйткәндә, татар көрәшенә сукмый ул, аның хәле начар. Чөнки татар көрәшендә көрәшкән кеше Билбауга кирип китә икән, Билбау динамикалырак, динамичнырак көрәш. Анда кем көчле шул ала дигән мәгънә генә әйтеп бетереп булмый. Татарча көрәштә инде физик яктан көчле буласың икән, инде приемна беләсең икән, барыбер Билбау көрәшенә караганда анда артык вариантлар юк. Техника тактик яктан. Билбау көрәшендә ул күбрәк үсеш алган. Анда менә бик гади генә көч карап торышка көчле шикелле генә кеше чыгып, шундый итеп прием ясап аркаңа яткырга мөмкин. Инде үзең шаккатып калырга мөмкин. Зыянны иң күп бирә татар көрәшенә түгел, менә шул Билбау көрәше, шул ук татар көрәше, бәлки ул зыян бирә олимпия төрләренең үсешенә Татарстанда. Менә карап карасак хәзер, соңгы 15 елда бит татар көрәше инде үсеш алды, инде бары вакытлар менче хыз ярышларында автобуслар берничәне бирәләр. Нәкъ шул периодта безнең олимпия төрләре төпкә төшеп утырды. Бөтен көчле көрәшчеләр, потенциальный чемпион була, олимпия чемпионы була торган көрәшчеләр татар көрәшенә китеп беттеләр. Ләкин алар шул көрәштә зациклились, алар бүтән җиргә китмәделәр, шул көрәштә калдылар. Чемпион бар, алар 8 тапкыр Татарстан, Россия чемпионнар. Дөнья уровеньда юк татар көрәше. Бу урында белдерәм, синең әзрәк
hizmetleşlik etkeni bile biz Akbars Kıraş Sarayı bile Akbars Kıraş Klubu bile de ettik. Bu umayda mına Akbars Kıraş Sarayı'nın klubunun uyuşuğu köpmedir derecede umay buldu bu kaynak mına kış olimpiya türlerini üstürüge. Bugün anda ne sebeple şuurlanıp yatalar? Akbars Kıraş Klubu indi ol bizim 2012 yılda ana tege açıldı. Ana indi tüp tege ideologu, fanatı deb aytaylik, uyushtiruvchisi Farid Shayxutdinov. Siz bilasiz, ana sudya, hukmdor olarak da, endi trener olarak da, şulay direktor Ayrat Farhodinovic Ganязинов. Açıldı klub по развитию олимпийских и традиционных видов борьбы деп аталат. Олимпия һәм милли төрләрне үстерү буенча анда дзюдо, самбо, греко-римская вольная, татарча көрәш, билбау көрәше. Ләкин бит олимпия чемпионнарын үстерер өчен, әгәр дә шундый уровеньда карыйбыз икән, анда әз генә инде ул дәүләт политикасы дип әйтергә кирәк. Аны ниндидер клуб уровеньында гына эшләп бетерү бик авыр. Хәзер менә уйлап карасак, ул клуб 2012 елдан 5 ел эшли. Анда грек-рим көрәше буенча, вольный, ирекле көрәш буенча, дзюдо, самбо көрәше, татарча көрәш буенча, анда бик күп мастерлар үсеп чыктылар. Инде үзебездә нольдан башлаган малайлар үсеп чыгып җитәләр, әйме? Ләкин бар определенный потолок, шуннан узып булмый. Чөнки бер спортсменны әзерләү өчен ул бит теге менә хоккейда күп максат түгел, шуның кадәр түгәрә кирәк. Аны йөртергә кирәк сборларга, аны йөртергә кирәк ярышларга, аны күрсәтергә кирәк кешегә. Аны шулай ук, әгәр дә аны үзең генә чыгарып җибәреп булмый, артыннан тренер, артыннан врач булырга тиеш. Аны артыннан команда булырга тиеш. Әгәр дә син командаң булмый икән, бер җирдә дә признавать итмиләр. Һәр нәрсәнең үзенең вазгыяте, үзенекен тырыша дип әйтәгән. Инде үпкә белдерүчеләр дә бар. Безнең ипибез нашылар дип көчле көрәшчеләрне генә үзләренә җыялар дип мин татар көрәше турында сөйлим. Акбар сүзенә җыя. Ничектер менә шундый үпкә белдерүче районнар бар. Дөрестән дә Акбар көчле көрәшчеләр белән генә эшлим. Юк, менә кызыкта инде, әйме. Менә әгәр дә шушындагы безнең тренировкада йөри торган малайларны тизеп бастырып сорасаң, кайсыгызны чакырып китерделәр дип. Берсен дә чакырып китмәдек. Чакырып китергән кеше юк бит Акбарста, бер кеше дә юк. Без бит көрәшчеләрне районнардан скаут шикелле җыеп йөрмибез, бер кешене дә. Кирәк авырмы соңында менә әйтик. Кирәк. Тута белгән кешегә Акбар Акчасын түли дә керә. Бездә клуб системасы, ул инде теге бар клуб системасы, бар түләп йөри торган битлар. Бездә менә ул ягы бар. Әгәр дә инде кешенең яше тулган икән, дворец бит ул резина түгел, зур түгел ул. Анда 16 төр көрәш түрі үстерелә. Анда әгәр дә теге бушлай җыйсаң шартлы бит инде ул. Шуңа күрә аның определенный бәясе бар. Кеше килә, шөгыльләнә, шалтыратар. Менә сентябрь башланды бит, безнең ай башланды. Теләгән кеше бөтен кеше шөгыльләнә ала. Ләкин, мәсәлән, безнең шундый малайлар бар, сез әйтәсез инде, кешеләрне генә җыеп алган дип. Ул малайлар бездә 5-6 ел шөгыльләнәләр, ләкин әле результатка барып җитмәделәр. Әле алар чыгып кына киләләр. Бөтенесе белән бер рәвештә тренировка алып барыла, эш алып барыла. Анда клубның җитәкчеләре, Акбарның җитәкчеләре ул үстә эш алып бара, тренерлар эшли. Кем алга чыга инде, анысы инде теге көчле. Көрәшче җиңсә дә хөкемдарны гаеплибез инде. Җиңсә көрәшче үзе дибез, җиңсә хөкемдар дибез. Үзең хөкемдарлык иткән кеше бүген Масада шул читтән карап торган микән язып, хөкемдарлар арасында күрәбез шул тренерларны бу федерация тарафыннан да шулай куелар, районнан 2 кеше килегез дип көрәш ярышына һәм алар икесе дә берсе Браул мәктәбендә, берсе район мәктәбендә эшләргә мөмкин. Шул тренерлар хөкемдарлык белән эшләргә тиешме синең күзаллау буенча? Безгә аерым вакыт җитмәдеме, нәкъ менә нейтраль хөкемдарлар әзерләү көрәш өчен? Монда хөкемдарлар әзерләүдә бер момент бар. Аларның ментальности дип әйтик инде. Аларның хөкемдар дәрәҗәсе, хөкемдарлык дәрәҗәсенең шул үсеш өстендә бәлки эшләргә кирәктер. Әлбәттә, ул әгәр дә тренер булса да, ул инде үзенең ниндидер судьялык, хөкемдарлык итү буенча ниндидер уровеньга җиткән икән, мәсәлән, район ярышларында хөкемдарлык итә, зональный ярышларда хөкемдарлык итә. Әгәр дә ул лайыклы икән республика ярышында хөкемдарлык итәргә, нишләп аны эшләмәскә? Икенче мәсьәлә, бәлки аларны ничектер отбор ясаргадыр, аларны сайлап алып, аларны әгез генә укытып, аларны ниндидер критерийлар белән билгеләргәдер. Мин бу мәсьәләгә керә алмыйм, чөнки теге судьялык белән хөкемдарлык эш итә. Билалышкан кеше буларак, күз алдысындыр, шул ук әйтгәндә бер район
тренері судьялықта өзінің командасы күрәшкәндә хөкем ите алмаса да, ул күңеле белән барыбер бу егетнең миңа чыгу, минем малайга чыгу ихтималы бар дигән уй башында торачак инде. Һәм аны ниндидер батыру өстендә эшләгән эшләр дә бар, бу яшерен батырын түгел. Миңа калса, әгәр дә менә шундый судьялар бар икән, шундый хөкемдарлар, аларны Бәлки комитет төзергәдер, алар белән ахырдан аларга бәя бирү, аларны читләштерү. бу әлбәттә минем эш түгел бит, ул федерация шулай бит. Әлбәттә, әйе. Әлбәттә, әгәр дә андый хөкемдар, мин үзем дә хөкемдарлыкта йөрим бит, шулай бит. Минем дуслар бар хөкемдарлар арасында. Көрәшче буларак та күрәм, организатор буларак та. Әгәр дә андый судьялар бар икән, аларны алып куярга и бүтән чакырмаска. Табабыз бит көрәшчеләр җитәрлек бит хөкемдарлар Татарстанда. Аларны бит бүтән регионнардан чакырга була. Андый судьялар менә әз генә ниндидер уй була икән башында. Кемдер яклыйм, кемдер яклан. Даже шундый булырга может, менә теге ниндидер үзенең малае чыга, ул малайны ялгыш ул батырып та ташларга может. Аны якламыйм дип, шулай бит. Улай бер дә булырга тиеш түгел. Судья ул бездә судейская этика дигән әйбер җитеп бетмәйдер инде, шулай бит. Тәрбия. Судья ул булырга тиеш. Менә ул чыкты келәмгә ул судья. Әгәр дә ул ниндидер кайсыдыр якка командага карап тора икән, ниндидер балага карап тора икән, не уверен икән. Әгәр дә ул ялгышлык була. Әгәр дә преднамеренно эшли икән, ният була икән, аны алып куйырга. Бүтән бер ни вариантта. Шул вакытта гына читартып була. Икенче вопрос, аларны өйрәтү, аларны семинарлар уздыру. Әлбәттә, без күрәбез бит инде үзебез көрәшкәч, ул эшчәнлекне әле активлаштырырга кирәк дип уйлыйм. Бая әйттең, титуллы көрәшчеләребез бик күп, ләкин алар менә шушы татар көрәше белән генә чикләнеп калдылар. Олимпия төрләре була алмады дип. Менә син аларга караганда күпкә бәхетледер Азат. Синең 7 тапкыр Татарстан беренчелегендә тотканың юк, Муса Җәлилне дә, ләкин син бер генә көрәшчедә дә булмаган, әлегә кадәр дөнья кубогы ярышларын уттың. Монда да һаман әйтергә телиләр шул универсиаданы күзәтеп торучылар да, монда мин чыксам да астарым булды дип. Дөреслектә бүген менә төбәкләрдә, үзебезнең чит илләрдә дә әйтик инде, якын илләрдә көрәш үсештә, менә шушы универсиададан соң күпмедер вакыт та узды. Бүген сезгә каршы торырдай көрәшчеләр бармы, Татарстан көрәшчеләренә? Татарстан көрәшчеләренә каршы торырдай көрәшчеләр әлегә юк. Безгә инде ул универсиаданы онытырга кирәк. Әгәр дә мировой уровеньга чыгабыз дип уйлыйбыз икән, безгә аны онытырга кирәк тизрәк. Ул инде безгә Худайдан төшкән бәхет булды, ләкин универсиаданы онытып, бөтенләй икенче төрле инде эшләргә кирәк. Бу бит инде дөнья күләм федерацияның вәкаләтләре шулай бит. Беләбез, монда 24 илдән килгән кубок, дөнья кубогында. Бары яхшы көрәшчеләр теге шул ук олимпия төрләреннән килгән, грек-рим, вольныйдан килгән, дзюдодан килгән көрәшчеләр. Ләкин инде алар бит Билбау көрәшеннән бик көчле көрәшчеләр бар, менә Билбаудан килгән, алардан бик авыр көрәшергә. Алар безнең белән наравне басып тора торганнар бар. Ләкин алар бит татарча көрәш белән шөгыльләнмәйләр үзләрендә, шулай бит. Бәлки шуңа күрә теге шулай икенче мәсьәлә Россия өлкәләрендә, Россиянең төбәкләрендә. Безнең ярый Татарстанда спорт мәктәпләре бар, аларда спорт мәктәпләре ачу бик авыр. Аларда мәсәлән бер спорт мәктәбе ачу өчен, отделение ачу өчен 3 тренер кирәк. Аның өчен беркем дә әгәр дә бернинди белмәгән татар көрәше өчен отделение ачмый, әгәр дә ниндидер заинтересованность булмаса. А заинтересованность ул нәрсәдән килә? Малайларның мастер спорты булуларыннан, разряд алуларыннан, тренерның разряд алуыннан, ярышларга чыгып мөмкинчелек. Бу турыда сөйләштек. Ул дәрәҗә әле безнең теге Россия күләмендә безнең Россия чемпионаты бар. Тагын 3-4 ярыш бар мастерский, бүтән ярыш юк. Значит, ул малайның отделение ачканнан соң 5 елдан соң мастер булуы не факт. Шулай бит. Шуннан соң инде директор, спорт мәктәбе директоры или спорт комиссиясе уйлый, ачырганмы, юкмы? Әлбәттә ул эшне эшләргә кирәк. Өлкәләрдә без бит инде беләбез, менә бер 15 регион бар, 10 регион кассак. Калганнарында әле теге җәйлеп үтмәгән. Ләкин инде кемдер гаеплесе килми, анда күп факторлар. Анда шул финансы да бар, бүтән факторлар да бар. Ну, әгәр дә көрәшне ниндидер уровеньга чыгарасы килә икән, ул беренче алып эшләнә торган эш. Бүген көрәшкә бик бәйлелеге булмаса да, допинг мәсьәләсе еш кузгатыла торган әйбер спортта. Шуңа бәйле рәвештә теге социаль челтәрләрдә дә безнең көрәшчеләр арасында язышулар бара, көрәшкеләр допинг арасында ниндидер бер бәйлелек бармы, көрәшчеләр куллана дигән кебек. Медицина якыннан
Da үсеш алмаган безнең көрәш шулаймы? Көрәш, дөресен әйткәндә, медицина ягыннан, күп яклардан үсеш алмаган. Дөресен әйтергә кирәк, шулай бит. Менә без инде ничә мәсьәләгә тукталдык, аларның һәрберсендә дә эшләргә җитәрлек эш. Шулай ук допинг мәсьәләсендә дә. Әгәр дә мин бит ул социаль селтәләрдә үзем утырып карап утырдым. Ну, анда көрәшчеләр дигән кирәк дигән шул лидер көрәшчеләр. Ну, кирәк икән, эшләргә кирәк. Ул бит авыр эш түгел. Ләкин ниндидер инде ул үзгәрешләргә китер дип уйлыйм. Әгәр дә көрәшне ниндидер дәрәҗәгә күтәрер өчен, аның рәсмилеген арттыру өчен әлбәттә ясарга кирәк. Раз шундый сүз сөйләшү булган икән, аны эшләү авыр түгел бит, шулай бит. Россия чемпионатларында аны эшләргә була. Әгәр дә, ләкин теге моңа кадәр ихтыяҗ булмагандыр, әлбәттә шул мировой ярышларны уздырган тора бит, әйме? Мирым булмагач, Россиядә допинг тикшерелмәгәндер бәлки. Булырга тиеш. Семьяңда кичкенә малай үсеп килгән беләбез көрәшкә, бала ничә яшьтән кереп китәргә тиеш ул. Үзенең малайда Нурмөхәммәтовларның көрәш династиясын дәвам итәрме? Көрәшкә кайсы бер көрәшчеләр, үзләре көрәшкән көрәшчеләр булуын ватылуын теләми дигән. Дөрестән дә шулай ватамы бу көрәш? Синең карашың ничегә? Мин нәрсәдер ватады дип уйлыйм. Минем теге ике малай дагын, әгәр дә теләкләре булса икән, инде пожалуйста. Ләкин мин инде все-таки картелием башта олимпия төрләренә. Олимпия төрләре аша көрәшкә килергә. Чөнки анда максатлар да алгарак куеп була. Инде алга таба нәтиҗәләргә ирешү өчен дә авыррак көрәштер олимпия төрләре. Ләкин менә олимпия төрләреннән аша көрәшкә килсә яхшырак булыр дип уйлыйм үземнең бала өчен. 10 яшьтән, баланы 10 яшьтән дә алда бар, 4 яшьтән менә мәктәпкә шалтыратар, 3 яшьтән, 2 яшьтән, 4 яшьтән, 2 яшьтән түгел, 3 яшьтән, 4 яшьтән, иртә 10 яшьтән. Ул бит инде федераль стандартларга булай гына язылмаган. Спорт мәктәпләрендә көрәш төрләренә 10 яшьтән башларга дигән. Дзюдога кагылмый, дзюдода инде кертмәкче булалар 7 яшьтән. Но анда аларның соревновательная деятельность үсеш алган. Аларда менә 7 яшьтән 10 яшькә хәр балалар өчен определенный ярыш ниләре бар, кагыйдәләре бар. Анда, мәсәлән, ниндидер теге зуррак яшьтә эшләнә торган приемнар ярамый эшләргә. Упрощенный правила. Әлбәттә, раз шундый правилалар бар икән, раз ул үсешкә китерә икән, әлбәттә 7 яшьтән бирергә кирәк. 7 яшьтән дзюдога кирип китәргә ул бөтен мөмкинчелекләр каралган. Ләкин безнең көрәштә бит әле әйтергә кирәк, методикасы ул 7 яшьләр өчен ясалмаган. Шуннан соң 7, 8, 9, 10 яшьләр өчен ниндидер правилаларда да үзгәрешләр бар, теге әзрәк вакытын әзерләр, ниләр, ләкин приемнар шул. Прогибны ясыйбыз, носка китәбез. Опорный двигательный аппарат әле кешенең нык түгел, любой травма булырга шуңа күрә 10 яшьтән инде ул булай гына куелмаган. И то әле 10 яшьтән соң дагы 1-2 елны физподготовка белән әкрен техниканы өйрәнергә, шуннан соң гына алга таба китәргә. Аннан соң көрәшләргә иртәрәк балаларны бирүнең тагын бер плюсы бар инде аның. Менә мәсәлән, без спорт мәктәбендә безнең шундый бер проблема бар. Бала 10 яшьтән генә килә көрәшкә, шулай бит. Без 10 яшьтән алда ала алмыйбыз. Ләкин бөтен Казан тулган платный төрләр белән. Алар 4 яшьтән алалар. Футбол 3 яшьтән башлый, хоккей 5 яшьтән башлый, карателар ниндидер җыялар 4 яшьтән, ниндидер кайсыдыр җыя 5 яшьтән. Инде соңарып калабыз нәрсәдә? Без бит потенциаль үзебезнең чемпионыбызны җибәрдек дигән сүз, талантыбызны. Китте ул каратага. Или футболга китте. Потому что анда футболда секция бар 4 яшьтән. Шуңа күрә генә китте ул анда. Аның мөмкинчелеге бар. 10 яшькә кадәр инде уларны ошатып өлгергән мөмкин, шулай бит. Ошатмаса да көрәшкә килмәскә мөмкин. 3 ел буе футбол уйнаган малайны көрәшкә китерү авыр бит инде. Шуңа күрә менә бу бәлки зур проблемадыр. Мәсәлән, 5 яшьтән башларга, ләкин ниндидер бер җиңел шәй башка. Акробатика. Акробатиканы эшләдең, игровой формада эшләдең, бәлки балаларга бит инде аларга теге матур эшләргә кирәк. Киемнәрне матур итеп кидердең, методиканы төзедең, теге кагыйдәләрне алар өчен ясадың, гомумән полностью пересмотреть кагыйдәләрне да, ниндидер элементарный әйберләр белән генә. Ул вакытта без инде үзебезнең нишаны алып калабыз. Үзебезнең балаларны җибәрми калабыз. Булсын ул платный, булсын теге акчалы, ниндидер сумма, ләкин бит карыйбыз әтиләр түләргә риза. Булсын гына көрәш. Ул әле каралып бетмәгән. Хәзрәк теге шәхси миеңә дә килсәк, син көрәшчеләр өчен бу бер караганда ничек дип әйтергә, инде сабан туйлар җиткәч бәхетсезрәк
Ağırlıkka doğru kilgen kıraşçı 70 kilogram, 60 kilogramlar, 50-80'i de bir baxtlı uqtuguldur, maşina için kıraş almışsın degen kebek. Mana şunday nelerde azarap okuniş yok mu bugün? Tek alıp kıyındıraktır 70 kilogram alayla. İyi. Kıraşçıga. Özün neçe tek aldın kıyınlık? Мен быйыл бер тәкәд алмадым. Сабантуйда көрәштем, бер 5-6 сабантуйда көрәштем. Әлбәттә, ул авыр кыйын. Ләкин теге Үпкә юкмы инде команда шулдагы авырлыгы 100-дән арткан кыраşçılar машинага отырып кайтып китәләр. ләкин моны кемдер эшли бит, шулай бит. Моны бит федерациядә кушып эшләтми, олыбызга машина бирә дигән сүзне. Аннан соң халык та әйтми, кемдер куя бит, ел сайын куя. Ул бит проблема бит инде бүгін генә барга килмәгән. Мәсәлән, шул Нижнекамскида анда җирәбә тарталар. Мин мәсәлән 60 килограмм белән 100 килограммдагы чемпион Россия мирдан нәрсән белән калышам? 60 килограмм. Мин районның, мәсәлән, районның үсеше өчен, көрәш үсеше өчен бөтен ярышларда мәсәлән катнаштым, Татарин уттым, Россия уттым, Созелин уттым ди, шулай бит. Мен бит Ашкан районында шул ук кадәр китердем. Шул 100 килограммда ул тоже шулай уткан. Без бит икебез дә бер уровеньда, бер тигезлектә. Бәхетне җирәбәдә сынап карап. Бәхетне җирәбәдә сынап карарга кирәк, Или җирәбә дип әйтеп булмый инде, бүтән төрле булсын, ләкин сам факт, что без икебездәген, мәсәлән, ниндидер команда алдында, ниндидер халык алдында бер уровеньда ул шулай. Ни өчендер бит һаман эшләнде шулай бит. Значит, бәлки халыкка кызыграктыр, теге Баһадир зур булып чыккан, буе булган, килограмм булган кешенең утып кайтып китүе. Элек бит инде шулай булган, шулай бит теге чыккан Баһадирлар зур авыр вестагы кешеләр тоткан. Бәлки шуннан килә торгандыр. Ләкин ул инде бу мәсьәлә бар көрәшчеләр арасында. Үзең ничә яшькә кадәр көрәшергә җыенасың? Аның билгеле бер вакыты буламы кемдер бик иртә китеп бара көрәштән. Ветераннар көрәше булман кирәк дип саныйсың, моннан соң ниндидер профессионал көрәштән киткәч. Ветераннар көрәше бөтен төрдә дә бар инде ул. Теге әгәр дә Үзеңнең киләчәгеңә алар белән күз алыйсыңмы соң? юк, мин ветераннарда көрәшмәм дип уйлыйм. Кызлар көрәшенә карашың ничек? Тискәре хатын-кызлар көрәшенә караш. Мин уйлаучы булырга тиеш түгел. Хәтта Билбауда да. Билбауда булырга тиеш. Татарча көрәштә юк. Билбауда анда гомумән икенче төрле көрәш бара. Татарча көрәш иң авыр көрәшләрнең берсе. Анда кешене күтәреп алырга кирәк, күтәреп. Аны через прогиб аркага салырга кирәк. Бу бит бик авыр әйбер. Хатын-кызга бит бала табарга кирәк. Хатын-кызганнан соң хатын-кыз булырга тиеш инде ул. Матур булырга тиеш, гүзәллекне биреп торырга тиеш, әйме? Гүзәллек символы булып тора тиеш. Ул хатын-кызга бит сопернигын күтәреп алып атканчы ни хәтле булып килә. Ул дөрес әйбер түгел. Билбау көрәшендә бит анда бит аякчаларга була. Анда аякчаларга була, анда скрутка ясарга була. Хатын-кыз ул күрш көндәшен күтәрмичә дә бик яхшы прием ясап атып чыгып китәргә мөмкин. Шул ирекле көрәштә дә шулай. Классик көрәш бит ул безнең менә татарча көрәшне чагыштырып була. Классик көрәш белән, грек-рим көрәше белән хатын-кызлар көрәшен алар классик төрләрдә юк. Билбау көрәшендә бит классик төры бар. Анда бит хатын-кызлар көрәше юк. Аның именно аяк чала торган төрендә, аяклар белән эшләп була торган төрендә ирекле көрәштә шулай, билбау көрәшендә дә шулай. Чөнки физиологик яктан анда хатын-кызларга мөмкинчелек бирелгән. Татарча көрәштә ни в коем случае булырга тиеш түгел. Юк, сорау буларак әйтик, татар көрәшен иң авыр көрәш дигән шул вакытта иң матур көрәштер дә ул. Шул күтәреп атулары белән алымы матур, зрелищный дип әйтәләр читтән карап торганда. Соңгы вакытта әзрәк шул бизәккә дә аякчалар түгелме? Дөнья стандартларына яраклашу буларак син Килешәм бу сүз белән, чөнки менә хәзер шул аркага яту бу минем уйлавымча көрәштә иң зур проблемаларның берсе. Ләкин проблема аркага ятудан бигрәк ул проблеманы күтәрүдә. Менә хәзер эш кисәтүдән соң бит инде җиңелү шулай бит. Эш кисәтүдән соң җиңелү. Кисәтү, әгәр дә бер генә аркага ятсаң да кисәтү бирелә. Шулай бит. Ул бик тиз булырга мөмкин. Билбау көрәшендә ул ни? Аркага ятса бал бирергә мөмкиннәр. Кулны җибәрсә кисәтү бирергә мөмкиннәр. Анда кисәтүләргә караш әзрәк дөресрәк куелгандыр дип уйлыйм командир. Чөнки, мәсәлән, ситуациялар шундый була, әгәр дә көрәшче отып бара икән 1-0 белән, әйме? 1-0. Ул көрәшченең 2 кисәтүе булса да, көрәшче җиңеп чыга. Бал алган көрәшче җиңеп чыга.
3 кисәтү ала икән, ул төшеп кала. Рәхмәт, 3 кисәтүң алдың, чыгып утыр. Әле чиста. Ул чиста. Билбауда да шулай. Татарча көрәштә син 2 кисәтү алдың икән, бер баллы көрәшче оттыра. Чөнки син 2 кисәтүне ул алды. Бу дөрес түгелдер дип уйлыйм. Чөнки без бит бу инде кисәтү аркага яткыруны мотивирует итә. Аз гына көрәшче алым эшләп бетерә алмыйча аркага ятты икән, аңа кисәтү бирәләр. Нигә мин прием эшләргә тиеш, когда мин аркага ятырга мөмкин? 3 тапкыр яткырды, чыгарып җибәрде. Бу бер бөтенләй дөрес түгелдер дип уйлыйм. Нинди решение ансы инде коллегиальный решейтергә кирәк. Аны теге бер генә кеше решейтергә тиеш түгел. Чөнки Безгә теге нәрсәдән дә курыкмаска да кирәк алда, димәк, утырып бер җыелып сөйләшергә менә шундый проблемалар. Әлбәттә, аңа вакыт җиткәндер инде. Теге аны бәлки Бәлки соңга да калып барабыздыр инде вакыты җитү генә түгел. Бәлки теге безнең дөресен әйткәндә җәмгыять общественность слабырак бу яктан. Теге камилләшеп бетмәгән дип әйтәкме? Обсуждениялар бара, теге ярышлардан соң, ядан соң ул инде барбыр. Судья гаепле булып кала бөтен ярышта. Юк, судья гаепле булып кала, гаепле булса да булып кала, булмаса да булып кала. Ләкин индидер теге конкретный решениягә килә торган әйберләр инде җәмгыятьнең әзрәк көчсезлек ягы бар дип әйтәм. Татарстан Республикасы һәм татарлар турында тулы мәгълүмат. Татар информ мәгълүмат агентлыгы.